الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Онлайн ойын булһаммы, офлайн ойындар булһаммы, әгәр дә ул ойындар безне Аллаһ Тәгаләнең зикреннән, Аллаһ Тәгаләнең гыйбадәтеннән, гыйлем алудан ситләштерә икән, яки бөтенләйгә арындыра икән, уларның уйнау галимнәребез әйткән харам булып чыга дип. Икенче вакыттарда теге дин гыйлеме өйрәнеп, әдәрәк итәргә бер 5-10 минутка бүленеп, ниндидер уендар уйнап алу хәләл булган, ул киресенчә хупланган бит инде. Бу дигән вакытыгызны бушка үткәрмәгез, чөнки вакытыгыз турында һораласаккыз, Аллаһ Тәгалә алдында ни өчен үткәргәнегез, нинди файда алганыгыз, шуңа шәшке уйнап вакытыгызны үткәрмәгез, гыйлем алыгыз. Аллаһ Тәгаләнән һорагыз, ул аурудан юнәлүде тик Аллаһ Тәгаләнән генә таба аласыз.